إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән тәрбияләп, иксез, чиксез ризыклар биреп, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, динебезнең энәсеннән җебенә кадәр аңлатып калдырган, Кечкенә генә изгелек булса, шушы изгелекне, шушы изгелеккә юл күрсәтеп калдырган. Берәр гөнаһ булса, шушы гөнаһның гөнаһ икәнлеген аңлатып калдырган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңелләребездән әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы ишеткән вәгазьләребезне, шушы җомгада алган гыйлемнәребезне тормышта кулланып яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп кылса иде һәр барчаларыбызга. Гыйбадәт ул Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дип дога кылабыз. Гыйбадәт коллык күрсәтү. Мин үземне үземнең нәфесемне хәтта бу әйбер син кушкан әйбер. Эй Аллаһ, син кушкан әйбер минем нәфесемә туры килеп бетмәсә дә, мин ул нәфесемне сиңа буйсындырам. Синең теләгеңне ихтыяр итеп алам, сиңа буйсынам дигән сүз була. Нәфесемне тулысынча сиңа буйсындырам дип әйтәбез. Ияка нәгъбуду. Кол, менә мин синең колың. Җәмәгать кол, әгәр дә хуҗасының сүзеннән чыкса, аңа җәза бирелә. Ләкин без ирекле коллар. Аллаһ Тәгалә әйтергә куша, сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Синең сүзеңнән чыкмыйбыз. Синең ризалыгыңнан чыкмыйбыз. Менә җәмәгать кайбер гамәлләрне кылган вакытта, кайбер изге гамәлләрне кылган вакытта кеше үзе дә уйламастан, исәпләмәстән Аллаһ Тәгалә кушкан изге гамәлне ихласлы эшләмәскә мөмкин. Үзе әйтергә мөмкин, ихласлы, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен эшлим дип. Ләкин ул аны Аллаһ ризалыгы өчен түгел, нәфесен канәгатьләндерү өчен, нинди дә булса дөньядагы матди материаль байлыкка ирешү өчен эшләргә мөмкин. Урысча әйткәндә, в корыстных целях. Ягъни нәфесен канәгатьләндерү өчен күбрәк. Ә шул ук вакытта тышкы яктан карап торган вакытта ул Аллаһ ризалыгы өчен эшләгән кебек. Менә җәмәгать шушы уңайдан сезгә әйтәсем килә бер аятны. Җомга саен ишетәсез хөтбәнең башында. Я әйюһән нас иттәку раббакум аллази халакакум мин нафсин вахида ва халака минһа зәүҗәһа ва басса минһума риҗалан кәсиран ва нисаа ваттакуллаһа аллази тәсаалуна бихи. Менә шушы урында. Ваттакуллаһ, Аллаһ Тәгаләдән сакланыгыз, аның газабыннан тәкъва булыгыз, ди. Ваттакуллаһ аллази тәсаалуна бихи. Сез аның хакына сорыйсыз, ди, кирәк вакытта, ди. Аның хакына сорыйсыз. Аллаһ хакы өчен бир, Аллаһ хакы өчен эшлә, ди. Вәл архам, ди. Һәм куркыгыз Аллаһдан, аның газабыннан, ди, туганнарыгыз хакында, ди. Вәл архам. Туганнарыгыз хакында Аллаһыдан куркыгыз. Ни гаҗәп, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә туганнарны үзе белән бәйли. Ар-Рахманир-Рахим дип дога кылабыз. Укыйбыз. Ар-Рахим, рәхимле. Туганны шулай ук Ар-Рахим дип әйтелә. Ар-Рахим. Туганнар. Үзе белән бәйләгән Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә туганлыкны яралткан да, аны гарешенә куйган, гареш, тәхеткә. Тәхеткә җәмәгать ябышып тора, ди Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Тәхеткә ябышып тора. Һәм әйтә, шушы туганлыкка Аллаһ Тәгалә әйткән, Шушы туганлык җепләренә, җаннарга, ягъни үзе белгәнчә, әйтә, мин синең белән йөрешкәннәргә, ди, алар белән ди йөрешәм. Синең белән йөрешкәннәргә, араны өзмәгәннәргә, туганнар белән. Синең белән ди йөрешәм, синең белән йөрешкәннәр белән ди, мин ди йөрешермен ди, араны якынайтырмын ди. Синең белән араны өзсәләр ди, мин өзәрмен алар белән ди араны. Туганнар белән араны өзү нинди дә булса бер проблема килеп чыгу аркасында. Араны өзәсең, сөйләшмисең, ярдәм итмисең, сәлам бирмисең, күрешмисең. Ярдәмгә мохтаҗ булсалар, ярдәм итмисең. Бу өзү зур гөнаһлардан, минәл кәбаир, зур гөнаһлардан. Аллаһ Тәгалә алар белән араны өзә. Хәтта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәһәл асайтум" Әгәр дә ди сез ди, ән туфсиду фил арди ва тукаттиу архамакум. Әгәр дә сез ди, араларны өзсәгез ди, туганнарыгыз белән ди, Улаика аллазина ләганәһумуллаһ. Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды аларны. Күрәсез, Аллаһ Тәгалә туганнарга карата нинди мөнәсәбәттә булырга куша. Кайбер кеше уйлый, намаз ул дин, ураза, зәкят, хаҗ. Һәм инде башкалар тагы мәчеткә йөрү, корбан чалу һәм башкалар. Шулай күз алдына китерә җәмәгать. Ләкин без әгәр дә берәр нәрсә килеп чыкса, без үзебезне акларга тырышабыз һәм гаеплибез бүтәннәрне. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тузакку анфусакум" ди. Үзегезне ди гөнаһсызга санап ди, үзегезне әллә кемгә куймагыз ди. Мәсәлән, күрше булса, Ник ул күрше миңа яхшылык итми? Ник ул күрше миңа керми? Хәзер әйтәбез, күрше күршегә керми, туган туган белән йөрешми. Үзеңнән башлап күрсәт. Үзеңнән башлап күрсәт. Син генә яхшымы? Күршең керми, син кер. Туганың йөрешми, менә Аллаһ ризалыгы өчен йөрешү. Аллаһ ризалыгы өчен йөрешү, алар йөрешмәгәндә йөрешү була. Алар сиңа шалтыратмый, син аларга шалтыратасың. Рәхәт бит хәзергесе вакытта телефоныңны алдың, яздың. Бу йөрешүгә керә, җәмәгать. Бу йөрешүгә керә. Атлар җигеп чыгып китәргә түгел. Хәтта карап та сөйләшеп була. Аллаһ Тәгалә сораячак. Ярдәм кирәкме? Ярдәм, ярдәм ит. Хәлләрен белешкән вакытта ярдәм итү теләге белән хәлләрне сора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Туган белән йөрешкән кеше, ди, ул, ди, синең белән йөрешкән кешеләр белән йөрешү түгел ул, ди, чын йөрешү, ди. Сиңа шылтыраталар, син дә шылтыратасың. Синең хәлеңне беләләр, син дә хәлен беләсең. Сиңа күчтәнәч тотып киләләр, син дә күчтәнәч белән барасың. Кайбер кеше белән сөйләшкән вакытта әйтә. Нишләп соң әле мин анарга яхшылык итәргә тиеш? Нишләп соң әле мин анарга нәрсәдер алып барырга тиеш? Үзе соң нәрсә биргәне бар? Ди. Бу җәмәгать синдә Аллаһ ризалыгы юк дигән сүз. Син алыш-биреш итәсең. Ислам дине алыш-биреш итү түгел ул. Вәләкиннәл василу дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ләйсәл василу бил мукафи. Сиңа яхшылык, сиңа нидер бер әйбәт, яхшы бер эшләгән кешегә, ди, синең белән, ди, элемтә тотуың, ди, ул, ди, тоташу түгел, ягъни йөрешү түгел, ди. Вәләкиннәл василу мән иза катаа катааһу рахимуху. Әгәр дә, ди, бер туганы, ди, аның белән ачуланышып, ди, йөрешми башласа, сөйләшми башласа, исәнләшми башласа, күрешми башласа, ягъни булырга мөмкин шушылай. Васаләһә, шул вакытта, ди, бер нәрсәгә карамыйча, нәфесен тыеп, нәфесен тыеп, тәкәбберлеген җиңеп, анарга барып кул бирә. Менә ул, ди, йөрешүче кеше кем, ди. Туганнар белән йөрешү, җәмәгать, сиңа килеп хәл белгән вакытта, сиңа тотып күчтәнәчләрен алып килгән вакытта, сиңа килеп кунакка килгән вакытта, син аларга барган вакытта ул йөрешү түгел әле, ди. Ачуланышкан вакытта йөрешү йөрешү, ди. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен була. Әбу Һурайра радияллаһу анһу әйтә. Бер кеше килде ди. Аллаһ илчесе янына. Пәйгамбәребез янына килә бер кеше, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, һәм сорау бирә. Я Расулаллаһ, эй Аллаһ илчесе ди. Инна ли карабатан, минем ди якын туганнарым бар ди. Минем якын туганнарым бар ди. Ягъни туганнар кемнәр? Иң беренче әти-әни. Әти-әниең белән бергә. Әти-әниеңнән башлана торган туганнар. Әти-әниең, аларның туганнары, әбиең, бабаң, әтиең, әниең ягыннан туганнар. Баштан иң якын туганнар, аннан соң китә буыннан буынга. Минем туганнарым бар, ди. Асилухум, мин алар белән йөрешәм, ди. Хәлләрен беләм, ярдәм итешергә тырышам, кул биреп күрешергә тырышам, исәнләшәм. Асилухум ва яктауни. Алар араны өзәләр, ди. Ягъни бернинди минем яхшылыгыма карата бернинди яхшы мөнәсәбәт күренми, ди. Мин алар белән йөрешәм, алар йөрешми. Вә ухсину иләйһим вә юсиуна иләйя. Мин ди аларга ди яхшылык эшлим ди. Нинди яхшылык? Сүз белән, елмаю белән, ярдәм итү белән яхшылык итәм ди. Ә алар миңа начарлык ди. Әйтәләр бит, ит яхшылык, көт яманлык ди. Адәм баласының табигате. Ит яхшылык, көт яманлык. Кайвакытта белмисең дә, нинди начарлык эшләдем икән бу бәндәгә дип уйлыйсың, җәмәгать. Бернинди начарлыгың юк, ләкин мөнәсәбәт начар. Эче кара. Мин аларга яхшылык эшлим, ди, алар ди начарлык эшлиләр. Зарлана пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм мин ди аларга ди ва әхлуму анхум аларга ди йомшак мөгамәлә күрсәтәм ди. Ә алар миңа ди каты мөнәсәбәт күрсәтәләр. Гел киресе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Ва ин кунта кама тәкул. Әгәр дә ди син ди әйткәнчә ди булса ди, син әйткәнчә, ягъни бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әле төгәл генә өзеп әйтми, ягъни бәлки синең дә гаебең бардыр дип, әгәр дә эш нәкъ син әйткәнчә булса ди. Без җәмәгать берәрсеннән сүз ишетсәк, шундук аның файдасына хөкем итәргә мөмкинбез. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр эш син әйткәнчә булса ди, нәкъ син әйткәнчә ди. Фәкәәннәмә тусиффухумул мәллә ди. Син ди аларның ди өсләренә ди яки авызларына ди утлы көл. Менә, мәсәлән, мич узгач, мич узгач, аның көле кала. Утлы. Менә шушы утлы көлне ди син аларга сипкән шикелле булырсың ди. Ягъни ул аларга авыр булыр ди. Синнән яхшылыкны күрү. Һәм бу аларга ди газап ди, газапланалар ди алар ди шуның белән ди. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, аларга шуның өчен ди гөнаһ булыр ди. Фәкәәннәмә тусиффухумул мәллә. Хәтта син аларга ди, утлы көл сипкән шикелле булырсың ди. Һәм синнән ди, вәлә язалу ләкә миналлаһи заһир. Аллаһ Тәгаләдән ди, Гел ди, ярдәмче булып ди, берәүне, бер фәрештәне ди, Аллаһ Тәгалә сиңа ди, җибәрер ди, ярдәмче булыр ди, сиңа ди, Аллаһ Тәгаләдән ди, шушы эшеңне дәвам итсәң ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән гел ярдәм булыр сиңа ди шушы эшең өчен ди. Менә җәмәгать ул йөрешү дип атала, йөрү дип атала. Бу Аллаһ ризалыгы өчен. Әле тегесе кара-каршы яхшылык итеп ирешәләр, ансы, ансы да, ансы да әйбәт инде, җәмәгать. Ләкин әле йөрешүгә саналмый. Ә инде араны өзгән кешегә Аллаһ Тәгалә ләгънәт кыла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Мән ахабба Әгәр берәү теләсә, ди, ән юбсата ләһу фи ризкый. Бер кеше ризыгының киң, бай, шушындый, бәрәкәтле, исәпләмәгән җирләрдән ризыкның килеп торуын теләсә, ди. Кем теләми аны, җәмәгать? Ризык киң, байлык килә, бәрәкәт. Уйламаган җирдән, исәпләмәгән җирләрдән теләсә, ди. Вә юнсә ләһу фи әҗәлиһи, ди. Һәм ди аның гомеренең ди озынаюын теләсә ди. Нәрсә эшли? Фәльясил рахимә. Туганнары белән йөрешсен ди. Туганнары белән йөрешсен. Исәнләшсен. Күрешсен. Хәлләрен белешсен. Ничәдер минут хәзергесе вакытта, ничәдер секунд вакытны ала торган әйберләр. Ләкин шуның белән Аллаһның ризалыгына ирешәсең. Ризыгыңның киң булуын телисең. Гомереңнең дә озын булуын телисең. Бәрәкәтле булуын телисең. Йөреш туганнарым. Менә бу җәмәгать ислам дине өйрәтә торган, Аллаһ субханаһу ва тәгалә өйрәтә торган, әмер биргән әмерләр. Аллаһ субханаһу ва тәгалә Һәрбарчаларыбызга да шушы ишеткәннәребезне гамәлдә кулланып, изге гамәлләребезне кылып, туганнар белән йөрешеп, аралашып, үзенең ризалыгына ирешергә насыйп итсә. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, «Вә ла яруддул кадаа илля дуа, вә ла язиду фил умри илля бир». Аллаһ Тәгаләнең язган тәкъдирен һич нәрсә үзгәртми ди. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире бар. Һич нәрсә үзгәртми, иллә мәгәр бер әйбер бар, исключение, искәрмә, ул дога ди. Дога кылу аркасында Аллаһ Тәгалә дога кылып сорыйсың Аллаһ Тәгаләдән яхшы гомер, бәла-казалардан саклауны, сихырлардан, күз тиюләрдән, зәхмәтләрдән, йогышлы авырулардан һәм башкалардан. Дога кыласың. Һәм Аллаһ Тәгалә сиңа язган аны. Һәм шушы догаң аркасында Аллаһ Тәгалә шушы бәла-казалардан саклый. Бердән-бер әйбер бар, дога. Һәм икенчесе, вәлә язиду фил умри, кешенең гомерен һич нәрсә озынайтмый ди, иллә мәгәр изгелеге озынайта. Изгелеге озынайта. Әти-әниеңә карата, туганнарга карата, күршеләргә карата изгелегең, яхшылыгың. Бу теге хадискә, баштан әйтелгән хадискә куәт булып тора. Галимнәр әйтәләр, кайбер галимнәр әйтә, гомер озынаймый, бәрәкәте арта диеп. Икенчеләре артык, икенчеләре әйтә, гомер үзе арта диеп. Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә әйтә дип әйтәләр. Менә әгәр дә бәндәм туганнары белән йөрешсә, гомерен 70 ел языгыз. 70 ел. Әгәр дә туганнары белән йөрешмәсә, 50 ел. Туганнары белән йөрешсә, 100 ел. Туганнары белән йөрешмәсә, 70 ел. Ягъни, бу галимнәрнең сүзе. Чыннан да, җәмәгать, әгәр дә син гомереңне озынайтырга теләсәң, Аллаһ Тәгалә синнән риза булсын дисәң, менә шушы гамәлләрне кыл. Изгелек кыл. Синнән гел изгелек чыксын. Туганнарыңа да, күршеләреңә дә, балаларыңа да, хатыныңа да, әти-әниләреңә беренче чиратта изгелекле бул. Изге әл-бир, изгелек. Һәм менә шушы вакытта Аллаһ Тәгалә синең гомереңне бәрәкәтле кыла. Ничек кенә булмасын, озынайтса да яки бәрәкәтле кылса да, икесе дә файда. Синең гомерең озынайса, файдага озыная, әгәр дә бәрәкәтле кылса, Аллаһ Тәгалә сиңа исәпләмәгән җирләрдән бәрәкәтләр, уңышлар килеп торачак. Шуның өчен Шушы хәдисләр белән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең әйткән шушы васыятьләре белән Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып, хәтта безнең нәфесләребезгә, күңелебезгә, безнең мәнфәгатьләребезгә туры килеп бетмәсә дә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тырышып эшләгән очракта ул гамәлләр безгә файда китерәчәк. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә гомерләребезне хәерле, бәрәкәтле, изгелектә уздырыла торган, изгелектә уздыра торган озын гомерләр биреп, үзенең рәхмәтенә, үзенең ризалыгына ирешүләрне насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил галәмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаһу һуал гафурur рахим. Инналлаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.